Elhamdülillahi Rabbil alemin. Salatu vesselamu ala nebina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Amma ba'd. Şagit derste aytgan yerinde bugün urazanın qaybir sünnetlari, adabları turunda söylashib ketirbiz deb ham bugün şu temani yaqtirtib ketirbiz. Amma lakin şu urazanın sünnetlari, adablarına kirgancha bir muhim temani söylab ketasi kelay, ul ixloslik turunda. Chunki har bir ibodatda da mana bu ixloslik Alloh uchungina, Allohning savobini umid etib ishlaw kerak. Chunki buni kishi bilan aralashganda eshitirga to'g'ri kela. Mana urazaga kirdim hali, azrak ortiq kilogramlarimni kimitirish uchun yoki mana urazaga kirdim hali salomatlikka foydasi bo'lmasmikan deb, ya'ni umid etamiz nimanidir dunyoviy bir foyda. Shul yoki ortiq kilogramlarni kimituv yoki salomatlik uchun. Mansi da kerak. Amma lakin eng birinchi bizga unutmasga kerak, biz narsa uchun roza tutamiz. Ham kim uchun? Agarda bizning niyatda bo'lar ekan, shu salomatlik uchungina bizning vesimizni kimituvgina, Alloh taolo bunday rozaga savob bermayacak. Ham biz qiyomat kunida bo'sh qolirga mumkinmiz. Ham bizga tirishirga kerak eng birinchi shiratda urazani tuturga Allohning amrini o'tab. Mana Alloh taolo Qur'onda amr berdi. Аңа буйсынып ураза тора. Шуның өчен Аллаһ миннән риза булсын өчен, Аллаһ мине яратсын өчен, Аллаһ таала миңа әҗр савабын биреп, мине җәннәткә кертсен өчен, менә беренче чиратта шуның өчен мин тотам дип без тотсак, Аллаһ таала шуның артыннан ияртеп сәламәтлеген дә бирәчәк, артык килограммнарыбызны да киметәчәк. Әмма ләкин беренче чиратта Аллаһ булырга тиеш. Һәр вакытта да. Менә шушындай Аллаһ өчен булса, Аллаһның әмрен үтәп ураза тутам дигән ният була икән, менә бу дөрес ураза була, Аллаһ таала савабын да бирәчәк, сәламәтлеген дә бирәчәк. Һәм шушы ураза сәбәп булачак җәһәннәмнән ерагайтылуга. Бу фарыз ураза гына түгел, хәтта нәфил уразаларга да. Кимнәһә ике хадис алачакбыз. Ул хадислар безне этәрә фарыз уразасы гына түгел, hatta күп итеп нәфил сөннәт уразалары да тотырга. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтте, беренче риваят, ул Тирмизи җыентында килә торган хадистә: "Ман сама яуман фи сабилиллаһ, җа'алаллаһу бәйнәһу ва бәйнән-нари хандакан кама бәйнәс-самаи вал-арди." Бу хадис сахих хадис, Тирмизи риваятында килә. Кем ди Аллаһ юлында ди, ихластан ди, Аллаһ ризалыгы өчен бер көн генә ураза тотса ди, Аллаһ таала җәһәннәм белән аның арасында ди зур бер чокыр барлыкка китерер ди. Күк белән җир арасындагы кебек ди. Ягъни аның белән җәһәннәм арасына, күк белән җир арасы менә бит санап бетергесез, күк белән җирнең арасын киңлеген. Шулай бит, аны безнең акыл белән генә санап бетергесез. Анда әллә ничәшәр мең генә түгел, бик зур километрлар. Шулай бит. Менә бер көн ураза тота икән ди, Аллаһ таала шушы кешене җәһәннәмнән, шушының хәтлек ераклыкта ди, ерагайтачак ди. Һәм шулай ук икенче хадис килә, ул Бухари риваятында килә: "Ман сама яуман фи сабилиллаһи бa'адаллаһу ваҗһаху анин-нар 70 харифан" ди. Кем ди бары тик бер генә көн ураза тота икән ди, ихластан ди, Аллаһ ризалыгы өчен ди, Аллаһ юлында ди. Беләсезме, монда шарт. Сәламәтлек өчен дә түгел, весны киметү дә түгел, Аллаһ ризалыгы өчен. Аллаһ Раббым миннән канәгать булсын, риза булсын дип, аның әмрен үтим әле дип тоткан ураза. Менә шушындай кешене ди Аллаһ таала йөзен ди
Җәһәннәмнән ди 70 елга ди ерагайтачак ди. Бары тик бер көн өчен. Менә бу хадисләр күрсәтә, менә бу ураза безне җәһәннәмнән саклауга бер нинди олуг сәбәп булуын. Һәм безне инде этәрә ниятләребезне дөрестләргә, ягъни Аллаһ өчен. Әгәр дә без чынлап торып җәһәннәмнән ерагайып җәннәтле буласыбыз килсә, безгә тырышырга кирәк Аллаһ өчен ураза тотырга. Шуңа күрә көн сайын ихласлыгыбызны күзәтик. Нәрсә өчен без ураза тотабыз? Кем өчен? Хәзер инде сөйләшеп китербез уразаның кайбер сөннәтләрен, аннан соң әдәпләрен. Менә бу сөннәтләр үтәлгән сайын безнең уразабыз камилрәк, саваплырак, әҗерлерәк була. Шушы сөннәтләр әз булган сайын безнең инде уразабызда савабы кимерәк булачак һәм дәрәҗәсе ягыннан да түбәнрәк булачак. Иң беренче сөннәт булып тора уразаның инде тәҗилүл фитр. Ягъни авыз ачу белән ашыгу. Вакыт керү белән, әгәр төгәл шушы кергән вакыты керде икән, безгә ашыгырга кирәк авыз ачырга. Ягъни хөрмә белән, су белән. Чөнки Пәйгамбәр саллаллаһу әйтте, Бухари һәм Муслим җыентында килә торган сахих хадистә, لا يزال الناس بخير ما عجلوا الفطر ди. Кеше ди хәерлелектә булачаклар ди, шул вакытка кадәр ди, кайчан алар ифтар белән ашыгачаклар ди. Әгәр дә без ифтар кылу белән ашыгабыз икән, вакыт керү белән авыз ачабыз икән инде, менә бу вакытта без хәерлелектә булабыз. Шуңа күрә вакыт керү белән безгә ашыгырга кирәк, авыз ачырга. Әгәр дә юлда булабыз икән, юлга чыгабыз икән, безгә инде үзебез белән авыз ача торган хөрмә яки су алырга кирәк. Бер нәрсә дә юк икән, анда ярый. Әгәр дә шушы хөрмә яки су юк икән, рөхсәт ителә инде. Нәрсә бар? Ипи кисәгеме, берәр төрле җимешме, нәрсә бар, шуның белән ашырга. Әгәр дә бер нәрсә дә юк икән, ният белән авызны ачам дип, ифтар кылам дип ниятләргә кирәк. Һәм икенче сөннәт булып тора, авыз ачканда иң беренче менә бу өлгергән, русча әйткәндә, свежий финник, яңа хөрмә белән авыз ачу. Әгәр дә инде яңа шушындай әле генә өлгергән хөрмә юк икән, гади хөрмә, безнең кибетләрдә сатыла бит инде гади хөрмәләр. Менә шушы хөрмә белән авыз ачу иң беренче чиратта сөннәт булып тора икән. Бу беренче урында, иң беренче урын, әгәр дә без хөрмә белән, шушы яңа өлгергән хөрмә белән ашабыз, иң беренче сөннәт ул булмаса гади бер хөрмә. Һәм өченче урында инде су булып тора. Менә бу дәлилләнгән, нигезе булган төп саваплы гамәл. Әгәр дә шулай эшлибез икән, безгә савап Аллаһ каршында әҗер язылачак. Һәм моңа дәлил булып тора Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлламның инде хадисе, ул Абу Дауд җыентыгында килә, кана Наби саллаллаһу алейһи ва сәллям юфтиру qabla an yusalli ala rutabat fa in lam takun rutabat fatumayyirat fa in lam takun tumayyirat hasawatu min madi. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям ди, намаз укыганчы ди, ифтар ди, кылай ди, яңа гына өлгергән хөрмә белән ди. Әгәр дә яңа гына өлгергән хөрмә булмаса ди, ул гади хөрмә белән авыз ача ифтар кылай ди. Әгәр дә инде шушы бернинди хөрмә дә булмаса, ул су белән авыз ача торган булган, ифтар кыла торган булган. Менә бу сөннәткә ияреп, бу хадискә ияреп, безгә дә тырышырга кирәк. Авыз ачканда хөрмә, су белән авыз ачырга. Чөнки бу саваплырак була, безнең уразабыз камилрәк була. Аннан соң безнең өченче сөннәт бара, дугасын кылу. Мәсәлән, хөрмә каптык, су эчеп куйдык икән, дуга кылу. Ничек итеп? Зәһәбә зама ва талатил уруq ва сабата аҗра иншааллаһ ди. Сусау китте, су белән
тәнебез, бугазларыбыз тулды һәм иншалла әҗер саваплы да булдык дип әйтеп кую. Бу хадис шулай ук Абу Дауд җыентыгында килә инде. Сахих хадисләрдән менә бу дуаны укып куябыз икән, шушы авыз ачкач инде бу шулай ук безнең уразабызны камилләштерә һәм Аллаһ каршында инде саваплы булачакбыз. Һәм аннан соң 4нче сөннәт булып тора, ул сәхәр ашау. Кайбер кешеләр сәхәр ашарга инде салкын карыйлар, кичтән күп итеп ашыйлар да, ашыйсы килми, шушы кич ашаганы да җитә дип инде, яки гомумән сәхәр ашамыйлар, яки азан белән генә намазга торалар да, намазларын гына укып яталар инде. Әмма ләкин сәхәрне ашарга тырышырга кирәк, әгәр дә инде күп итеп ашап булмаса да, анда су гына булса да йотып калырга кирәк. Ни өчен? Чөнки Пәйгамбер саллаллаху алейһи ва саллям Бухари һәм Муслим җыентыгында килә торган хадистә әйтте: "Тасаххару фа инна фи сухури барака" диде. Сәхәр ашагыз ди. Өммәтен чакыра Пәйгамбер саллаллаху алейһи ва саллям, сәхәр ашау хәерле генә дими, сәхәр ашагыз ди, өммәтен чакыра. Дөрестлектә ди, сәхәр ашауда ди, бәрәкәт бар ди. Һәм чынлап та бу бәрәкәтне без сизәбез, булгалый бит, гел сәхәрле генә тотып булмый. Кайбер вакыт арган талган вакытта инде үзебез дә азан белән генә уянып китәбез, сәхәр ашарга вакыт калмаган була. Һәм менә бу сәхәр ашалган көн, ул чынлап та сизелә, ул күпкә бәрәкәтлерәк. Син ниндидер нашат бар, көч-куәт бар, теге эшләргә дә, ибадәт кылырга да. Сәхәр ашамаса, ниндидер бер зәгыйфлек була. Ничектер шунда әзрәк кенә ялкауланып торасың. Менә ул күренә, аны кеше үзе сизә. Һәм тырышырга кирәк безгә, менә әз булса да ашап куярга. Чөнки монда бәрәкәт бар һәм сәхәр ашаган ураза ул саваплырак, әҗерлерәк, дәрәҗәлерәк Аллаһ каршында сәхәрсез уразага караганда. Һәм шулай ук безнең сәхәрне дә тырышырга кирәк, сәхәребездә дә хөрмә ашарга. Бу шулай ук безнең 5нче сөннәт булып тора. Пәйгамбер саллаллаху алейһи ва саллям әйтте, Ибн Хиббан вәл Бахиқи риваятында килә торган сахих хадистә: "Ни'ма сахур, ни'ма сухурул муъмин ат-тамр" ди. Ни күркәм сәхәр ди, хөрмә белән кылынган сәхәр ди. Ягъни кеше сәхәрдә хөрмә ашап куя икән, бу мөмин өчен, мусульман өчен иң хәерле сәхәрләрнең берсе була. Шуңа күрә безгә мәсәлән ашадык икән, яки ашар алдыннан так сан белән 1 хөрмә, яки 3 хөрмә, яки 5 хөрмә, яки 7, яки 9, яки 11 хөрмә белән нишләп куярга кирәк? Шулай сәхәр ашап куярга кирәк. Яки ашар алдына, яки ашап бетергәч, моңа шулай ук өстәмә савап бара һәм уразабыз да камиллерәк булачак, дәрәҗәлерәк булачак. Әгәр дә менә шулай ук хөрмә ашарга бит инде җиңелрәк, аш белән бутка ашаганга караганда. Шулай бит, әгәр дә ашыйсыбыз килми икән, менә бик күркәм сәхәр булачак. Берничә хөрмә кабып куйсак, су йотып куйсак, ашыйсыбыз килмәсә, әлхәмдүлилләh, без ничә сөннәтне үтәгән булабыз. Сәхәр ашаган булабыз һәм Пәйгамбәребезнең шушы хәдисенә ярып инде иң хәерле, хөрмәле сәхәр кылган булабыз. Инде ничә сөннәт эшләгән булабыз. Һәм тагын 6нчы сөннәт булып тора тәхиру сухур, ягъни сәхәрне булдыралганча ахырга җиткерү. Ягъни безнең бит инде менә календарларда язылган сәхәр тамам дип. Булдыралганча шуңа якынрак, якынайтып ашау. Мәсәлән, сәхәр тамам безнең сәгать 2нче яртыда икән. Тырышырга кирәк шушы 1:15 минутларда бик якын итеп ашарга. Бу шулай сөннәт булып тора. Кайбер кеше бит инде 11дә ашарга мөмкин, 12дә ашар, яки менә таравихтан кайткач ашарга мөмкин. Әмма ләкин сөннәт булып тора, саваплырак, әҗерлерәк, ураза дәрәҗәлерәк була.
шушы сәхәр тамам, ягъни иртәнге намазның кергән вакытына якынрак булган саен. Чөнки моңа хадис бар, сахабалар әйтәләр иде, шушы Пәйгамбәр саллаллаһу сәхәр кылу вакытын, ул Зайд ибн Сабит радиллаһу анһу әйтә, أنهم تسحروا مع النبي صلى الله عليه وسلم ثم قاموا إلى الصلاة قلت أي أنس كم بينهما قال قد 50 آية دي Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bilen səhər qıldılar ди, һәм аннан соң инде ди намазга ук бастылар ди. Һәм шушы сәхәр ашау белән намазга басу микъдары ди күпме вакыт дип сорагач, 50 аят укый торган вакыты иде. Ягъни 50 аят уку ул бик аз микъдар инде. Анда якынча бер 5 минут тирәсе инде. 5-10 дисәк була инде. Ягъни шуның хәтлек бик якын ара калдыра торган булган. Бу сөннәт булып тора. Шуңа күрә безгә шулай тырышырга кирәк. 1-2 сәгать алдан ашап куйырга түгел, булдыра алганча сәхәрне соңлатырга. Шушы сәхәр тамамга хәтлек инде. Шуңа күрә күп ашыйбызмы, аз ашыйбызмы, монсы кешенең инде үз ихтыярында. Күп ашау дигәндә корсакны тутырып ашарга кирәк, ашказан 3кә бүләргә кирәк. Бер өлешен ризык, бер өлешен су, бер өлешен һавага. Әмма ләкин инде сәхәрдән китсен өчен шушы 3 хөрмә кабып, бер чокыр су эчеп куйсак та, бу безнең инде бер сәхәрдән китәчәк инде. Һәм менә шушы сөннәтләрне без үтибез икән, безнең уразабыз гади уразага караганда күпкә саваплырак булачак. Бик үстен булачак. Безгә дә тырышырга кирәк шушы сөннәтләрне үтәргә. Һәм уразаның бар аның әдәпләре. Шушы әдәпләр шулай ук үтәлә икән, безнең уразабыз шулай ук камиллерак, саваплырак булачак. Моны менә әле генә әлхәмдүлилләh бит бәлеш ашадык, шулай бит. Бәлеш тәмле булсын өчен, аны пешекчеләр инде пешерүчедән сораса, ул яхшырак шәрх бәян кылалар инде, аңлатып китәләр. Мәсәлән, шушы камыр ит бәрәңгедән бәлеш булырга мөмкин, шулай бит. Әмма ләкин ул без ашый алмаслык булырга мөмкин, шулай бит. Тузы булмаса, борычы булмаса, аны теге бик ашыйсы килмичә генә ашап тамак туйдырырга мөмкин. Бик шундый тәмсез булачак, шулай бит. Чөнки бәлешне тәмләтергә аңа тәмләткечләр кирәк. Тузы да кирәк. Анда борычын да салалар, башка төрле инде тәмләткечләр. Һәм һичшиксез кеше сайлаячак камил бәлешне. Шулай бит, бөтен тәмләткечләр салып, тиешенчә градуста пешерелгән, теге тәмләткечләр салмый торган, тузсыз, пешеп җитмәгән, әчле төшле бәлеш алмаячак һәм акча да түләмәячәк. Уларны я хайваннарга бирә, я инде чыгарып татырга мөмкин. Шулай бит. Менә нәрсәгә китердем бу мисалны аңлар өчен. Менә безнең уразабыз да шундый ширле пешле булмасын өчен, җиренә җиткән булсын өчен, безгә менә хәзер сөйләп китә торган әдәпләр булырга тиеш. Шушы әдәпләр үтәлә икән, безнең дә инде уразабыз, гыйбадәтебез камил, Аллаһ риза була торган, кабул итә торган ураза булачак. Уразаның әдәпләреннән булып тора, булдыралганча бар төрле гөнаһлардан да ерак булу, тыелу. Шуңа күрә ураза тотучыга сакланырга кирәк, шушы уразаны әҗерен киметә торган, уразаны боза торган, уразага төрле кимчелекләр китерә торган бар төрле гөнаһлардан сакланырга. Ул гайбәт сөйләү, кеше арасын бозу, ялган, алдалау, талашу, тәкәбберлек, башка кешеләрне мыскыл итү, рәнҗетү, ул төрле җыр, музыкалар тыңлау, ялангыч хатыннарга, чит хатыннарга карау, һәм башка менә шушындый төрле
гөнаһлы гамәлләрдән тыелырга кирәк ураза тоткан вакытта. Һәм моңа бик күп дәлилләр килә. Пәйгамбәр саллаллаһу мәсәлән, Бухари җыентыгында килә торган хадистә әйтә: "Мен лам яда каула зури ва амала бихи вал джахл, фалейса Аллаһ хаджатун ан яда таамаху ва шарабаху." Кеше әгәр дә бызык сүзләр сөйләүдән һәм начар гамәлләрне кылудан тыелмаса да, Аллаһы Тәгаләгә аның ашау эчүен калдыруның хаҗәте юк ди. Әгәр дә без ашау эшене генә калдырып, шушы санап киткән гөнаһларны калдырмыйбыз икән, Аллаһы Тәгаләгә безнең бу диетабызның кирәге калмый. Һәм шулай Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи икенче риваятында әйтә, ул Бухари, Муслим җыентыгында килә: "Ва иза кана ясуму саумун ахадикум фала ярфас ва ла ясхаб." Әгәр дә берәрегез ураза тота икән, ул бузык, начар сүзләр сөйләмәсен һәм кешеләр белән талашмасын, акырышмасын ди. Менә бу хадисләр инде этәрә безнең уразабызны саклар өчен, камилләштерер өчен төрле бузыклыклардан сакланырга. Һәм шулай Бухари һәм Муслим җыентыгында килә торган хадистә: "Иза асбаха ахадукум яуман саиман фала ярфус ва ла яджхал, файнимрун шатимуху ау qatalahu фалиякул инни саим ди. Берәрегез уразага керсә ул сүгенү, бызык, начар сүзләр сөйләмәсен үзе сөйләмәсә дә аңа һөҗүм белән бәхәскә чакырып берәр кеше начар сүзләр әйтеп килсә ул әйтсен мин уразада ягъни кермәсен бәхәскә. Шуңа күрә уразабызны менә шушы җиренә җиткереп, камил, Аллаһ яраткан, риза булырдай гыйбадәт булуын теләсәк, безгә сакланырга кирәк барлык төрле гөнаһлардан да. Ни кызганыч, бүгенге көндә күрәбез, ураза тотабыз, әмма ләкин кибеттә дә очрый, талашалар, акырышалар, шулай инде бәхәскә керәләр, алдалыйлар. Бу уразабызны бер гади диетага гына калдыра. Һәм хәсрәттә булмас өчен безгә сакланырга кирәк. Безне авыр сүз әйтсәләр дә, бәхәскә чакырсалар да, мин уразада тыелырга, китеп барырга. Шушы әдәпләр инде сакланганда, шул вакытта гына безнең уразабыз камил булачак һәм Аллаһ риза була торган, ярата торган булачак. Һәм Рамазан айында тагы шушы уразадан тыш бар Аллаһ Тәгалә хуплаган һәм чакыра торган гыйбадәтләр. Ул да булса, иң беренчесе безнең Рамазан айының фазиләтләрен сөйләгәндә без аны әйтеп киткән идек инде. Шушы айда Куръан инде дип. Һәм ураза тотучы кешегә дә бу айда тырышырга кирәк, күбрәк Куръан укырга. Куръан ингән ай булгач, Куръан айы булгач, безгә тырышырга кирәк, булдыралганча вакытыбызның күп микъдарын багышларга, Куръан укырга. Чөнки беләбез, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи бик күп хадисләрендә әйтте: "Иқраул Куръан фәиннәһу яти яумал қияма шафиан ли асхабихи." Куръанны укыгыз ди, дөрестлектә Куръан кыямәт көндә сезгә шафаатчы булып киләчәк ди. Куръанны укыгыз ди, Куръанның һәрбер хәрефе өчен сезгә бер изгелек язылачак ди, бер изгелек 10 тапкырланачак ди. Ягъни 10 әҗр савап алабыз Куръанның бер хәрефен укыган өчен. Менә без аны гадәти айда да һич шиксез укырга тиешбез. Әмма ләкин Рамазанда без Куръанны укуда тагын да катырак тырышлык куярга кирәк.
ким дигәндә тырышырга кирәк, бер тапкыр булса да Куранны укып чыгарга. Бер тапкыр булса да, ким дигәндә. Яки аңхатлы кешебез җитмәсә, яңа гына Куранны укырга өйрәнгән булсак инде, тырышырга кирәк, көненә 1-2 бит булса да укып барырга инде. Әгәр дә алай да укый белмибез икән, яттан нинди сүрәләрне беләбез, яттан шушы сүрәләрне укып барырга. Һәм шулай ук, менә шушы Кур'ан күп укылган кешенең уразасы өстенрәк, камилрәк була Аллаһ каршында Кур'анны әз укыган кеше белән чагыштырганда. Шуңа күрә тырышыйк булдыра алганча Кур'ан күбрәк укырга. Әлхәмдүлилләһ, бүгенге көндә бит инде кесәбездә телефоннар бар, телефоннан да Кур'анны укып була. Һәм әле ул телефоннан укыганда аңа теге тәһарәт тә шарт түгел. Мәсәлән, эштә булганда төрле тәнәфес булырга мөмкин, берәр вакыт больниска манда, берәр кая бардык, маширатта торырга мөмкин без. Шушы вакытны да кадерен белик. Менә анда тәһарәт тә шарт түгел, телефоннан чыгарып Кур'анны укый алабыз. Хәтта менә больниста чиратта торганда да 2-3 җүз укып була. Әгәр дә без күнеккән булсак инде. Күрә тырышыйк, вакытны әрәм итмәскә, нинди мөмкинчелек туа Кур'анны укырга. Әгәр дә без тотып укый алмыйбыз икән, тырышыйк, яттан булса да укып йөрергә, белгән сүрәләрне булса да. Юлда барганда, кайтканда, чиратта булганда, чөнки Рамазан айы ул Кур'ан ингән ай, Кур'ан айы. Кур'ан укый торган, фикерли торган, тырышырга кирәк, шулай коры гына Кур'ан укымаска, укыганның мәгънәсен аңлап төшенергә. Әлхәмдүлилләһ, теге татар телендә дә безнең Нугмани тәфсире бар, башка төрле тәфсирләр бар, рус телендә бар безнең тәрҗемәләр, кем татарча аңлап бетерми, яхшылап инде русча да укый ала. Нинди бер бит укыды икән, тырышыйк татарчасын укып, фикерләргә, мәгънәләренә төшенергә, Аллаһ Тәгалә нәрсәгә чакыра, нәрсәгә инде, чөнки Кур'ан бит 3 максат белән инде. Лай бит, беренчесе шушы укып гыйбадәт кылыр өчен, һәрберсен өчен инде без 10 аҗр савап алабыз. Кур'ан укып, менә намаз укыйбыз, гыйбадәт кылыр өчен инде беренче максаты. Икенчесе, менә ул тәрҗемәләрен укып, тәфсирләр укып, аның мәгънәләре белән фикерләр уйланыр өчен. Һәм өченчесе инде Кур'анның максаты ул гамәл кылу, ягъни тормышта Кур'ан белән яшәр өчен. Менә шушы 3 максатны үзебездә җыйсак кына, biz Кур'анның хакын үтәгән булабыз. Biz Кур'анның максатының хакын биргән булабыз. Аңа күрә менә тырышыйк, бер бит гарәпчәсен укысак, бер бит аның тәрҗемәсен укыйк, фикерлек, уйланыйк һәм булдыра алганча шушы аятлар белән гамәл кылырга. Шул вакытта хакыйкый Кур'ан белән яшәүче кеше булачакбыз, мусульман булачакбыз. Кур'анны менә укучы гына, гадәти бер сөйләүче генә булмый. Фикерләп, уйлап, аның белән яшәүче булырга да омтылый. Шул вакытта ул шәфәгатьче булачак. Шул вакытта Раббым, ул мине көннәрен, төннәрен укыды, аның гынаһларын гафу ит, аны җәннәткә кер дип, Аллаһ Тәгаләдән ялварачак, сорыячак һәм җәннәткә кертергә бер сәбәпче булачак. Шул вакытта Аллаһ та шәфәгать кылачак. Әгәр дә укыйбыз, мәгънәләренә төшенмибез икән, аның белән яшәмибез икән, Кур'ан безгә шәфәгатьче булмаячак, киресенчә безгә каршы булачак. Чөнки Кур'ан хуҗҗатун лак ау алейк диде Пәйгамбер саллаллаһу. Кур'ан ди, яки сине яклаучы булачак, яки сиңа каршы булачак диде кыямәт көнендә. Әгәр дә Кур'ан безгә каршы булуын теләмәсәк, аның белән яшәргә кирәк. Чөнки Кур'ан әйтәчәк: Раббым, ул мине укыды, әмма ләкин минем белән яшәмәде. Аллаһ Тәгалә Кур'анда мәсәлән зинаны фәхиш гамәл ерак булыгыз диде, әмма ләкин ул аңа карамастан зина кылды. Аллаһ Тәгалә Кур'анда әйтте: килешүләрегезне, я юханнасу ауфу бил уқуд, кешеләрдә килешүләрегезне үтәгез ди. Ләкин ул әгәр дә килешүләрне боза икән, алдалы икән,
Шулай Коръән белән яшәмәгән булачак, Коръән әйтәчәк, ул укыды шушы аятларны, әмма ләкин яшәмәде минем белән дип. Каршы булачак. Вайлюл лил мутаффифин. Ни үкенеч ди шушы үлчәүдә алдалаучыларны ди. Кемнәр менә сәүдә кыла, әгәр дә ул алдалы икән, 1 кило сорый икән, ул 700 грамм гына бирә икән. Менә булар бик үкенечле булачак, чөнки Аллаһ та Коръәндә гадел буларак куша, тиешлечә үлчәп бирергә куша. Шуның белән яшәми икән, Коръән шушы кешегә каршы булачак. Безгә менә укып, фикерләп, аның белән яшәргә кирәк, безнең Коръән яклаучыбыз булсын өчен. Рамазан ayında берсе шушы ураза тоту булса, икенчесе Коръән уку һәм өченчесе нәрсә? Шулай гыйбадат, шулай Аллаһны зикр итү, ул улуг гыйбадат намаз уку. Ягъни төнге намазлар. Без шушы укый торган төнге намаз, таравих намазы Рамазан ayında Аллаһ Тәгалә үндәгән, чакырган гыйбадатларның берсе. Пәйгамбер саллаллаху алейхи ва саллям әйтте үзенең сахих хадисендә: "Мен кана Рамадана имаnan ва ихтисабан, гуфира лаху ма тaqaddama min zanbihi" диде. Кем Рамазан айын шушы намазда үткәрсә, төнге намазда инде, шушы таравих намазларында инде иман белән, ягъни Аллаһ Тәгалә иман китереп, шушы намазны ул укырга үнди, чакыра, һәм ва ихтисабан, һәм өмет итеп шушы намазларны укыса, Аллаһ Тәгалә аңа әҗр савабын бирәчәк. Шушындай өмет белән укый икән, аңа Аллаһ Тәгалә нәрсә ди? Шушы моңарчы булган гынаһларын гафу итәчәкмен ди. Менә бу хадистә инде дәлил булып тора, Рамазан ayında күбрәк шушы төнге намазлар укырга кирәклеге турында. Монда галимнәр әйтә, ракәгать күпме укырга шикләнмәгән ди. Әмма Айша радиллаһу анһа әйтә, Пәйгамбер саллаллаху алейхи ва саллям үзе бер кайчанда төнге намазны 11-дән арттырмый торган булды ди. Ягъни 2 итеп 8-не укыган, аннары 3 ракат витр белән тамамлый торган булган. Әмма ләкин икенче бер хадистә риваят ителә, Пәйгамбер саллаллаху алейхи ва саллям әйтә, салатул лейл мәсна ди. Төнге икешәр ди. Һәм шушы төнге намазны Пәйгамбер саллаллаху алейхи ва саллям шикләп куймаган, шуның хәтле укыгыз дип. Алимнәр әйтә, монда кеше ирекле ди, күпме булдырала, шуның хәтле укыса хәерле ди. 8ме, 10ме, 12ме, 20ме, хәтта Имам Малик әйтә, 40-ны да укыса була ди. Чөнки Пәйгамбер саллаллаху алейхи ва саллям шикләмәде ди. Шуңа күрә кеше күпме көченнән килә, ул инде укый ала шушы таравих намазын. Таравих намазы безнең сөннәт булып тора. Һәм кеше үзе сайларга тиеш, сөннәт намазлар бит инде безнең асылда ул алар идә укыла торган намазлар. Чөнки сөннәт намазлары, нәфил намазлар идә укыган сайын аның саваплырак, дәрәҗәлерәк була. Әмма ләкин галимнәр әйтә, кеше карарга тиеш ди, хушуклыгы өчен нәрсә яхшырак ди. Әгәр дә мәчеттә җәмәгать белән укыганда ул намазыннан ләззәт таба икән, хушуклырак була икән, аңа хәерле ди мәчеттә җәмәгать белән уку. Әгәр дә киресенчә икән инде, җәмәгать белән укыганда ничектер намазыннан ләззәт таба алмый, тавыш, хушуклыгы югала икән, мондай вакытта аңа шушы төнге намазын идә уку хәерлерәк диләр. Шуңа күрә монда бер кешене дә без тәнкыйтьли алмыйбыз, хурлый алмыйбыз, нишләп син йөрмисең, нишләп син нитмисең дип. Монда кеше үз ихтыярында үз хәленә карый, әгәр дә җәмәгать белән уку аңа шушы ләззәт табырга ярдәм итә икән, хушуклыгын, иманын үстерә икән, аңа тырышырга кирәк, һич шиксез тырышырга җәмәгать белән мәчеттә укырга инде. Әгәр дә алай булмый икән, без аны инде тәнкыйтьли алмыйбыз. Әмма ләкин бәрбер тырышырга кирәк җәмәгать белән укырга, чөнки җәмәгать белән укыганда инде мәчеттә тулы була, нурлы була, кардәшләр белән аралашасың, күрешәсең, шушы кардәшлек җепләре ныгый, аралар якыная,
шушы кардәшләр арасында бер-берсенә карата мәхәббәт туа. Һәм менә шушы фазиләтләрне күреп, безгә барыбер тырышырга кирәк инде мәчетләргә йөрергә, шушы хәерле таравих намазларын мәчетләрдә укырга һәм салкын карарга кирәкми, булдыралганча инде намазларны укырга, гафил булмый. Безнең кыямәт көнендә шушы укыган намазларыбыз, кылган изгелекләребезнең саваплары кирәк булачак. Һәм әле без кыямәт көндә бик каты үкенәчәкбез, нишләп күбрәк шушы гыйбадәтләрне кылмадым икән, нишләп шулай күбрәк намазлар укымадым икән, нишләп күбрәк Куръан чыкмадым икән, нишләп күбрәк садака бирмәдем, нишләп күбрәк ифтар үткәрмәдем, нишләп күбрәк инде менә мохтаҗларга ярдәм итмәдем дип бик үкенәчәкбез. Чөнки кыямәт көндә барыбызга да әҗер савап кирәк булачак. Чөнки киләсе дөньяның валютасы ул шушы әҗер савап. Бу дөньяның валютасы акча булса, безгә хәзерләнергә кирәк, киләчәк тормышка шушы инвестировать итәргә кирәк. Булаймы? Һәм иң яхшы инвестиция инде ул менә шушы изгелекләр кылу, булдыралганча күп итеп инде. Алла Субхана ва Тааля һәр барчыбызга да инде ихлас күңелдән шушы күп итеп изгелекләр кылырга насыйп әйләсен иде. Гафил булмаска безгә, салкын карамаска шушы изгелек кылуларга. Һәм иң мөһиме, Аллаһ Тааля барча кылган изгелекләребезне, укыган Куръаннарыбызны, шушы укыган таравих намазларын, кешеләрне авыз ачтырган гыйбадәтләребезне Аллаһ Тааля кабуллардан кылсын иде. Чөнки хайрул ислам мен туфши салам ва тут'иму ат-таам ди иң хәерле ислам диненең күрсәткече ди. Ул ди сәлам тарату һәм кешеләрне ашату ди. Менә бу кешеләрне ашату да, авыз ачтыру да ул шулай бик күркәм гыйбадәт һәм ислам диненең бер яхшы күрсәткече булып тора. Һәм безгә дә инде әгәр дә мөмкинчелегебез бар икән, безгә тырышырга кирәк. Ким дигәндә шушы хөрмә су белән булса да инде әгәр дә күбрәк мөмкинчелегебез бар икән безнең табыннар ясап, шушы ифтарлар кылырга, кешеләрне ашатырга. Бу ислам диненең бик яхшы бер күрсәткече һәм Рамазан аенда ул бик зур әҗергә лаек, чөнки Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям әйтте, кем ураза тотучыны ди авызын ачтырса да, ифтар кылдырса да, аңа шушы ураза тоткан кешенең ди әҗере язылачак ди. Һәм шул ук вакытта шу ураза тотучында да үз әҗере дә юкка чыкмаячак ди. Менә икеләтә әҗер. Бер ураза тотучыга бер хөрмә генә бирде икән, үз кесәбездән алып, безгә дә ул тоткан әҗер булачак. Күрәм, тырышыйк, авыр түгел бит. Ураза тотучыларга хөрмәләр биреп, сулар биреп, авыз ачтырырга. Безгә дә менә күпме әҗер булачак. Чөнки безнең төп максат бит инде күбрәк изгелек кылуда ярышу. Фастабикул хайрат, изгелек кылуда ярышыгыз ди Аллаһ Тааля. Бакара сүрәсендә, Мәйдә сүрәсендә дә Аллаһ Тааля шушы изгелек кылырга чакыра. Һәм безнең яшәүебезнең дә төп максаты ул изгелек кылу. Шуңа Аллаһ Субхана ва Тааля тауфик хидаят берсен һәр вакытта да бер-беребез белән изгелек кылуда ярышып, Аллаһ Тааля риза булган һәм ул яраткан гына гамәлләр кылып яшәргә, ахыр чиктә инде кыямәт көнендә дә шушы Аллаһның шәүләсе астында булып, Аллаһ Тааля безне үзенең фирдәүс җәннәтләренә кирип шатландырырга насыйп әйләсен ди. Субханакалла бихамдик ва ашһаду ан ла илаха илля ант ва астагфирука ва атубу илейк.